Төрки халык киемдәре арасында иң бай фантазиялы, иң төрле, иң мәгънәлеһе башкорт хатын-кызлары киеме. Сергей Иванович Руденко. Башкортстан Республикаһы күләмендә үткән нинди генә зур йыйын, күргәзмә, олы байрам булмаһын, Хәйбулла районынан килгән халык ижады һәвәскәрләре арасында теремек йөзле, купшы милли кием кигән бер ханым була. Күптәр уны һирәк осрай торган халык йырҙарын башҡарыусы Әсмә Мәүлембирҙе ҡыҙы Усманова тип белә. Беҙҙең семьялар динле булғандар, ҡартайымды бик ныҡ ыҙалатып йөрөткәннәр, атайымды мулла балаһы тип ыҙалатҡандар, комсомолға алмағанлар, колхоздан сығарып ташлайлар, ти, ана шулай тип ыҙалағанға улар дин тураһында бер ҙә һөйләмәнеләр. Кәртсәйләр генә инде менә Башаҡҡа барғанда, Елеккә барғанда уҡып ултыра торғайнылар, менә шуларҙың нимәһенән минең һеңеп ҡалған инде мейемә. Тамян еләйен боҙа башлағанда, маһа инәйем хатта уҡынып ултыра, шул ожмахтың 8 ожмах асҡысы тип, баяғы дингә, Аллаһ Тәғәләнең өйөнә бәйле булғанға ҡурҡҡандыр инде тип хәҙер уйлайым. Мин ул ваҡытта бер нимәлә белмәгәнмен дә, исмаһам, ҡул күтәреп әпәр итеп ултырһам ни була икән, балалыҡ менән тип уйлайым инде хәҙер. Бөгөн үҙегә шул мәсет, дин тирәһендә йөрөйөм. Математика, физика уҡытҡанһың, дингә эйәрәһең тигән үҙемдән менә бергәрәк, бер тиңләшерәк ниләр әйтәләр. Менә ир кешеләр әйтәләр, хатындар әйтмәләр. Мин әйтәм, нишләп шулай булмаһын? Шулай булырға тейеш инде. Менә хәҙер физиканы уҡығанда бит инде токтың яки магниттың нимәләрен, тәьҫирен бит күрмәйбеҙ, ә күрмәһәк тә бит иҫбат ителгән. Шуның шикелле Аллаһ Тәғәләнең дә бөтөн хикмәттәре аны берәү ҙә күрмәй ҙә белмәй ҙә иҫбат ителгәндер инде тип үҙем шулай итеп аңлатам инде улар менән. Элек күҙлек кия торғайнығыҙ, хәҙер күҙлек һеҙ эшләй алаһығыҙ. Һеҙ үҙегеҙ нисек аңлатаһығыҙ шул? Нисек үҙгәреш булды һеҙҙә? Хәҙер инде баяғы ышанып китәм инде, ысынлап та шулай Аллаһ Тәғәләнең ҡөҙрәте менән әллә шулай микән тип уйлайым инде. Менә хәҙер күҙлек кеймәйем. Менә күҙлек кеймәй тегеп ултырам. Менә йырҙылар, менә энәне үткәрҙем бит инде. Уҡыйым күҙлек күрмәйенсә. Ҡөрьән уҡыйым. Менә буш ваҡытта Ҡөрьәнде шатырлатып уҡымайым әле. Бер йыл йөрөнөм, менә быйыл да йөрөргә тейеш инем, йөрөмәнем. Үҙ алдыма уҡыйым, аңламаған нимәне йомаһайын намаҙға йөрөргә тырышам, шунда һорайым. Нисә йәшкә еткәс ул ғәрәп ғәрәфенә тотондағы? Менә 2 йыл үтеп китте, хәҙер 75 йәштә өйрәнгәнмен. 75 йәш булғас, анада миңә көләләр, миңә балаларым, балалар әйтә инде, балалар бит әле уны баяғы беҙҙең йәш саҡташ килә. Шул ҡартайғас шунда ҡаңғырып йөрөйһөң буранда ти. Аҙнаға хәҙер мин бер генә тапҡыр бара икән тип барһам, аҙнаға 3 тапҡыр барыр кәрәк. Шунан төштән һуң да уҡырға кәрәк. Хәҙер башлағас, мин үҙемдең шундай бер холҡом бар, башлаған эште ташламайым. Һеҙҙең шикеллеләр күпме анда? Тырыш уҡыусылар. Иң өлкәне мин булдым. Уҡытыусыбыҙ йәш, Һаҡмар Бүрһе ауылыныҡы. Кем тигән кеше? Рамаҙандың улы Юнысов, кем Юлай? Юлай хәҙрәт тип йөрөтәбеҙ инде. 40 йылға яҡын Хәйбулла районы мәктәптәрендә математика уҡытҡан. Хаҡлы ялға сығыу менән үҙенең күптәнге хыялына тотонған. Тыуған яҡты өйрәнеү музейының этнография бүлегендә эшләй башлаған. 30 йылға яҡын ул етәкләгән Ҡош юлы фольклор ансамбле Хәйбулла тау далалары йыр-моңдарын, бейеүҙәрен, бигерәк тә халыҡ йолаларын бөтә Башҡортостанға күрһәтә. Һуңғы йылдарҙа Аҡъярҙағы ҙур юбилей ваҡиғалары, туйҙар Ҡош юлы ансамбле ҡатнашлығында үтә. Төрлө йәштәге хатын-ҡыҙҙар серҙәш-моңдаш булып, ижад, илһам уртаҡлашып йәшәй. Әсмә апай Усманованың хеҙмәт юлына ҡатар тағы ла бер оло ижад юлы, ижади тормошо бар. Башҡорт ырыуҙарының ҡатын-ҡыҙ кейемдәрен өйрәнеү, шуларҙы тергеҙеү менән мәшғүл ул. Оҙаҡ ваҡыт Хәйбулла Туған яҡты өйрәнеү музейында үҙенсәлекле күргәҙмә торҙо. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының еләндәре, күлдәктәре, баш кейемдәре, камзул, кәзәкей, сапан өлгөләре һәм әлбиттә биҙәүестәр, сулпы, селтәр һәм башҡалар. Әсмә апайҙың үҙ ҡулы менән эшләнгән. Бындай күргәҙмә халыҡ әйтмешләй донъяла берәү. Бөтәһе лә оҙаҡ йылдар эҙләнеү, эшләү һөҙөмтәһе. Менән 50 йыл элек Эрмитажлар аша һеҙ үҙегеҙҙең халҡығыҙҙың мираҫына әйләнеп ҡайтҡанһығыҙ. Йөҙ менән боролғанығыҙ. Шуны мин хәҙер иҫемә төшөрҙөм. Хәҙер менә 1-нсе класста уҡығанда һуғыштан алда яулыҡ сыға башланы, матур яулыҡлар. Уҡытыусы бит мәктәптә яулыҡ ябынырға ҡушмай, беҙ яулыҡ ябынғыбыҙ килә, ауыл балалары бит инде. Яулыҡты хәҙер һәр беребеҙ кешмер яулыҡты алып барабыҙ, ябынып барһаҡ, уҡытыусы ябындыртмай. Шан артҡа һалынып ултырырға яраймы тип батырыраҡ ҡыҙҙар һорай. Артыбыҙға, яурыбыҙға һалып ултырабыҙ. Мәктәптә 1-нсе класста уҡып ултырабыҙ. Яулыҡ алышынып ҡуя тибеҙ бит инде, бер ишерәк яулыҡ. Шан әсәйем хәҙер миңә
билде коюп, кызларны билде коюп, кайһына былай гына саташ-буташ түмөгөн ел сепрек дип кылган шан эсейим хайдама тамга куйдым дегени караха мына ошу сигүүдү сигип берди эсейим яулуктун сына. Яулуктун Кыя сигүү бит инде. кыя сигүү кыя эри сигип дилгене. Шуну сигип берди. Шунан мен хәзер эсейимдин эсейим әйтә бул кыя сигүү дейне. Башакка утауга йөрибез. Шунан кызлар ва өлкән кызлар утыра. Сәй арагында баягы кәшәвәртиләрендә повар аш пешергәнгә тикле шунда утыралар кызлар кулъяулык сигәләр. Алъяпкы сигәләр. Мин хәзер шулай бәләкәйдән кызыкканмындыр. Минең шикелле карап торган кеше булманы. Кайбер уйнай башлайлар. Яшелмәк уйнаймы, улай булай нишә. Мин тегеләрнең сигелгәнен карап торам инде. Шан карап торам, менә ошо кыя сигү, эре кыя сигү менә вакытына бая мин алъяпкысы күрһәттем бит әле. Шул сигү менән сигәләр. Шулай итеп, үзем бәләкәйдән уны мин беләм дип нишләгәнмен. Уны ул вакытта әле баягы халыктың кайтарам дигән нәмәне белмәгәнмен инде. Мин өйрәнәм дигәнмендер. Шуга әсәем әйткән була торгайны. Әсмәне мин бер нимәгә лә өйрәтмәнем. Әсмә үзе өйрәнде дип. Шуба әсәйнең дә бик оста булды. Хугыш вакытында менә английский вязка тибединде шарф бәйләүдә шарф бәйләй белмәйләр кызлар баягы оюктан нимәне резинканы бәйләй беләләр. Өй ашагана урынга аулак өйгә йыялар да укытучы итәкчелек итә фронтка ярдәмгә әзерләйләр инде носки бәйләйләр шарф бәйләр шунда әсәем сыгып Әшәйенгә һин бит шарф бәйләй беләһең, шунда шарф бәйләүгә өйрәтә торган әсәем кул эшенә оста булды. Тегә торгайны һырып кул белән, уның кул машинаһы булманы, һырып тегә инде. Теккәндә инде майгулланып, бәсәләнеп текмәген, ныгытып тегә дип, теккән нимәне яратмай, хүттереп, кораманы кул менән карата торгайны. Бейемдең зиңгер машинаһы булды. Хуш вакытында ул тун теккән, без өйләнешкәс, иптәшем инде шул мине тегенсе итәм дигән микән инде, минең баягы тегүгә әвәсемлегемде белгән микән инде. Машинкалабыз дип, хәзер баягы шунысы йомыртка здавай торган, шунысы нимә здавай торган дип, кешеләрдән йомыртка йеп, мотоцикл белән йөреп, иптәшем шулай итеп миңа машинка алып берде. Мин машинкала тегә белмәйм, ул миңа тегеп өйрәтте. Калай иптәшегез шулай аңлаган кеше булган. Шулай минең ана шул кул эшенә әвәтлегемдә. Минең әсәһе бит шул бәлкем аксала эшләп утыргандыр, дөньяда киткәндер. Кешегә кием текте. Димәк, уның хатынының да шулай булуы тирән. Шулайдыр дип уйлайм иде. Үзе тегеп күрһәтте миңа. Борынгыса әйтеп елән кию, борынгыса күлдәк кию торганда үзе хыялландыгызмы? Ул сезгә ниндидер белән матурлык һәм күренә. Миңа матурлык бирде. Баягы әсәемдең гиләнен бузганда миңа шул хәтле кыен булды. Баягы ике әбидең өйләшкәне, уларның бит укынып ултырганы бит миңа бит үзе бит 2нче класста укыйм, мин бит әле 2-9 яшьтә булганмындыр. Мин аны аңлайм бит миңа кыен. Шан картсәйм әйтәйин, үземнең картсәйм, атайымның әсәһе әйтә, нигә апам хайнайым әйтә. Менә балаларга кием керек дип, нишәп хүтәһегез дидер. Миндә бик күткем килмәне. Шул хәтле кыен булды ул костюмнарны миңа хүтеп ултыру. Кешеләр һана баягы артистка Ирназаровага шул еләнде киеп биеп йөри бит инде сик дигән авылда тора инек. Хәзер баласага идәндә ултырып карайбыз. Мин әйтәм, ул безгә килегез, теге тотып карарбыз дип кызлар хәзер безгә киләләр. Ул яктагына уның нимәләрен карый торгайнык, мусакларын. Әсәпәймә дөньялыкта дигән сездә бар бит, әйе. Димәк, нидер дур ике еләнде, борынгы еләнде хүттү безгә төшкән яшь балага. Һәм аларды исектә кире кайтарырга тиеш. Әйе, ана шул ой белән. Шулай миңа кыен булды. Шуны күргәч, мен әйтәм, менә борынгыны калай кадерләй. Әйтәм, ошо бер генә бер төптө мунсакты ул бик кыйммәтле булгандыр. Мин ул вакытта караганда менә мунсакты булат язып калган. Ул әле Кытайда эленсә, иҗат баватта сыкын эленсәк дип язылган. Мен әйтәм, менә мунсакты язып калган. Мин аны хәтта күпме мунсакты нишләп бауга өдеп, уны мин вес тагып йөреп, үзе мин бетердем бит инде. Шуның анда теге ней бая әйтмәгәнмен, картайым Габделхат, оның атаһы Бәдәмшә хәлфә хажга барган, шу хажга барганда ыньылар алып кайткан вакытна. Ошо одынлыкта, ошой бер урау, тагы бер урау, шуны ике урауда уны һуңгары картсәйм берде миңа. Башка бер дә кадерен белмәс, ошо Әсмәгән ошоның кадерен белер хаждан кайткан дип. Менә ошо нине бая бер еләнде. Аның аклыгы һәм шул гые. Аклыгы был шул гые, был бердән ишәмәй. Ничә еллар булып кайтылган инде? Ул Бәдәмшә Картатай 1826 ел туган, 1905 ел үлгән. 1905 ел үлгән. Шуның нимәһе әйтәм бит, ул менә ошо озынлыкта бер урау ине, ошо озынлыкта бер урау ине. Шуны уны апайымнар әле тәүдә баягы акты яратмаган, кызылга буяган булганнар ине, эҙрәген, краскаларын шәпеткән ине. Шуны менә бу кызлардык инде, менә бу кызларның нимәһе. Кыз кешегә килеп карарга мөмкин дип. Әйе, киеп кертәләр.
апайымдың әсәһе, менің атайымның бір туған апайы. Ол инем менің ұста болды. Мына ұшы сулпаларды шул Зарифа инееме хай тұрғайны. Мына ұшына. Мына өтергенler сулпаһы мына. Оны қайда қоялар бұл сулпарды? Икенен үрелер бит сестин ұстына тағалар. Мына сестин ұстына. Мәриден тезелеме. Мына шу сулпалар. Тәнкәгенә түл тимәк мәрид сулпаларда. Булар, ошо мына тәнкә белән эшләнгән. Мына сулпа был. Башкорт хатынының милли киеме йыр, бейеү, бәйге, яу, бала һөйү һәм мәхәббәт. Светлана Николаевна Шитова. Демәк, илдән ипләп кемдә хужаһы ята, кайдалар магазинда алган бер товар булып ятаймы? Һез шуларда сүпләп индирдегез. Шуларды йыйдым. Әйтәм бит баягы корт башы дигән нимәләр илек булды улар. Улар хәзер юк бит инде. Шуларның урынына менә нимәне куярга. Менә ошо мусакларды мин хәтта менә ошай пашкаһы менән һатып алдым. Уны бик күп алдым мин. Булар бик кыйммәтләр инде улар. Хәзер кыйммәт бит. Менә ошының бәләкәй генәләре, менә ошындай гына аларлык хәзер 55 сум 6 сум менә. Кайбердә менә бер түгеле кадерле була. Менә бер эшләп җитмәй дә куя. Шуны алдан исәпләп алаһың. Бу эшләшләр өчен шулай ук бер илһам кирәкме? Мин буны эшләмәһәм түзмәйм, белмәйм, калайтырмын. Баягы балалар менән тургас бит хәзер булары бултырһаң бит инде. Хәзер була өйдә булар бултырһаң диләр. Бүлмәгә ялмаган диләр. Әле хәрсәем баягы киндерләп сепрәкнишәп өйдә гыйлаһың дей тургайнык. Кәрсәйһин өйдә гыйлаһың кыйламай гына эшлә. Кыйламай кадан гына эшләһән инде ул бөтен иске сепрәк менән эшләп утыра бит инде. Шул кәрсәемне көне миңа килден титеп уйдым, сен уйлап утырам инде. Ул һезгә барыбер бу эски канәгатьләнү китерә, рәхәтлек китерә. Мин әйтәм бит, буны эшләмәһәм мин авырыйм. Буны эшләм авырымды ла онытам, кайгы хәсрәтемде ла онытам. Един генә эшләп булмайды, хәзер баягы каз асырайбыз, йөрәк асырайбыз, бакса белән эшләйбез, шуннан баягы менә шулай әле гастроль сыгып йөрибез бит инде. Милли киемгә һөйү, һоклану, ышану һәр башкорт хатынына хас. Альмира Галямовна Янбухтина. Селтәр бәйләү элек, менә мин ошо тәҙрәләргә лә бәйләнем, өстәл ябыула бәйләнем, койканың башына ла нимәһенә лә өстәл ябыу. Бөтәһе селтәр бәйләнек. Уны кәрәк бит инде. Юк.
Шан хәзер һуңгары сигез сыгып китте. Гладио дигән булып, шан крестон болгарский, украинский тип, уны белән инде ярышып. Шулай гына баягы эргенә товар була, шуга сигеп, хәзер бер укытучыга кунакка барганбыз. Улар Бүзәк районунан килгәннәр ине. Шул стенаһында бер генә бүлмәлә торалар инде, башкорт теле укыталар икәүләр. Шул салфетка зурлыгында ла ошунан алып стенаны тәдәрән араны весь шуны элеп куйган инде. Шул баягы гына матурлык үзенең бер дөньяһы. Мин хәтта шуны карап әйтәм, кайһылай матур сәҗдә исемле Харрасова сәҗдә Айып Мусаинлар. Кәрәк дип эшләнек. Шуны мин менә ошуны юк, моны мин стенага кавер итеп эшләнем. Хәзер ана шул шерстяной товарын 2 метр һатып алдым да, ул белмәйм вакытында үзенә күрә хак бит инде кыйммәт шерстяной. Моны эсмә күлдәк калаһаңмы ди хаткан хатысы. Шуны мен әйтәм, күлдәк кылмайм, кавер итеп эшләйм тиенем инде. Ана шул без хәзер өйләнешә башлагас, материал күбәйеп китте. Бидәкле ситсаны күргән идер әле. Бидәкле ситсаны 4 метр ала, уртага кыркып, карап, стенага койканың стенаһына куя торган. Ситса товарды матур ясетин буламын да бидәкле. Мин шуны әйтәм, куяр улай эшләмәйм дип, мин ишеккә эшләнем. Шуны иң алда баягы селтер булды, бөтен бер комплект шуннан ошай сигелгән тагы өстәл ябу кирәк дип эшләнек инде. Кирәк булды. Әсәптә кул эше менән шөгыльләнгән шуның Акъяр ягында, Хайбулла ягында. Әйтәк, итешедерәк яшәгән як булды. Зур калалардан ситтә, карау худырак төбәк булды бит инде тигез. Ләкин шул кул эше менән үзен-үзе күтәргән, баетырга тырышкан күңелен дөньяһын. Менә һөйләһәм ситкә китәм дә барам. Әсәйем һин укымассың ди. Кызлар укымай, һин укыма ди миңа. Бәлки ялда сыныпта мин генә укыйм, гел малайлар белән. Атайым мине укытырга килде, үзем дә укымгандыр. Шуны 10 класска килгәнем, Көттүс кустымда. Көттүс укыр 7-сегә бар, Акъяр бер единственный бер мәктәп, урта мәктәп. Һин укымассың ди. Шуны мен хәзер укымайм дигәс, менә баягы школа-интернат, 9 школа дип илк йөртләр, шул мәктәпкә квиз китеп беткән. Мин Зафранага бардым. Шунда мин укырга барайым дип уйладым. Беренче мәктәп Уфага, ул 9 школа дип йөртәләр. Шуны барган Зафрана документыңды алып килде. Шуны хәзер мин документты ала килгәнем. Мәктәптә директор рус кеше һине Лузин Михаил Николаевич һине. Шуны әйтте, юк, һине ебәрмәйбез, һин китәк, безнең мәктәптә экзамен бирергә кеше юк. Бездән алдагы выпуска берәү дә аттестат ала алмады, без 7 класста укганда. 7 бала укый, 7 аттестат бирмәделәр. Нишле? Баягы рус теленнән сочинениене 2гә яздылар. Шуны хәзер шуга итәге мәктәп укучылар бездән алдагы 5 малай алды. Хәзер без 5 кыз, 1 малай гына укыйбыз. Хәзер һин китһәң, экзамен бирергә кеше юк, һине ебәрмәйбез. Шуны әйтәм, мине укытмайлар. Торырга урын юк. Шуннан интернат астылар. Бая кустым белән икебезгә бер бүлмә буш торгандыр инде. Атайым үзе белән утын алып килә. Шуны ягып торабыз. Шуннан баягы хәзер голый бер ялангас нимә бит инде. Шуннан мин хәзер шунда үземсә баягы марлилардан гына куеп, бинттән алып, бинтте бер-беренә ялгап, селтәрләп, тәдәрәгә эшләп куйдым. Баягы матур булып торган дип укып йөрим. Шуны кешеләр инеп карай торган, нисек итеп эшләнең дип. Тәдәрә гормаһы эшләп куйдым. Ана шул интернаттың нимәһенә. Шулай итеп, ана шуннан хәзер өйгә кайтам инде, бая әсәйемнәрнең өйен матур итеп бирәйем дип, шул эшләп алып кайта торгайным инде. Шуннан хәзер эшләй башлагас, бая кияүгә китергә вас, кияүгә барганда тагын үзеңә әйбер кирәк бит инде. Зур гаиләләр үткән. Зур гаиләләр үткән. 11 бала, иң өлкәне мин булдым. Шулай без ата-әсәйнең бөтен yetişmegen вакытын уларга инде үпкәләмәйем, замана шулай булды. Укыйм тидә торам, укыма дип кайбердә укудала ташлап куя торайым. Атайым бер генә укымай, бер ана укымга бармаганым. Эбешкә сиктән йөрү. 3 ел яяу йөрү укыным 7 километр йөрде. Гел малайлар. Саңгы белән баралар, урман yerində кар нимә? Йомшак. Теге малайлар хәзер алмашлап карды йөреп баралар. Яра мин иң артларынан барам инде, ярып мине эртеп алып баралар инде. Малайлар исәнмеләр, сиктерде кырлашлары. Исән классташымнар үлеп беттеләр. Садыка үлде, Түрәен үлде. Хәзер 5нче класста укыган. Миңа әйтәге, минем кустым тире, Кускилдәш тире, ана Кидрасов Шәрифиян бар Әбештә. Шулар 5нче класста. Алар укынылармы? Укынылар. Кидрасов Шәрифиян физика укытучысы. Кускилдән шунда райсоветта эшләп йөрүне. Минем кустым да укытучысы булды. Укыналар, шулай итеп укынып, Түрәендә укытып йөрүне, ул иртә үлеп китте. Тырыш малайлар булганнар инде. Тырыш булганнар. Хакмардан менә хәзер Хакмардан бүрәнә ага торган. Шул 2 бүрәнән ыска белән тоташтыралар да, 4 малай, мин бер кыз сиктән, мин 7нче класста укганда. Шунда хәзер икәүһе аяк өстә торалар, кешмәк булам әле шуның башында. Хәзер мине уларга ничеп ултырамдыр инде, мин куркмайм. Менә ердә бит тау дуркынып ята, нидә йөрәкле булганмындыр. Язгы шуңа зур теге ясы, тузы, кайындың тузын түшәйләр миңа. Мин шунда сүгәләп ултырам. Ул нисек аягым талмай.
Шунда хәзер нимәгә барабыз. Сиктен өземгә агып барабыз да өземдә ана Байгелдин Султан, ана Ибраһимов Галияләр, өземдикеләр бит. Гаяз үлеп кал, шулар безне көтүп торалар. Хәзер уларның да шул нимәһе шуна агып китә, халсылар шикелле агып барып, шантыгы малайлар ыскаланы ыскындырып ала тотып кайталар, иртәгән тагын кирәк бит. Шулай агып китә торган. Безне нишләп тыйһалар да тыңламанык микән? Хәзер куркам. Юл калган вакыт. Юл калган вакытта ана шул тиҙерәк барабыз дип әллә кызык микән белмәйм. Менә шулай итеп укынык инде. Тәүдә инде кәрәк дип эшләгәнбез. Шуның һуң бара-бара баягы шул борынгы кумарткаларны, шу әсәемнең гиләнен бозганнар дишләп, ана шул музейларда йөреп күреп, шу менә борынгыны кадерлейләр икән, борынгыны хакларга кәрәк икән дигән нимә минең уемда туды. Шуңа күрә хәзер борынгылар хакланмаган бит инде бездә. Баягы әсәйнең гиләнен мин боздым. Ана музейдәге безнең мәктәптә, беренче мәктәптәге бердән бер генә уны теләгем булып беттеләр. Гаңнан кайда тергезелә башланы ул. Мәктәп музейларын гомән Бар хәзер. Бирекләр, орнаментлар, шапты шу мөһер басулар турында һәднисек сагыштыру үҙенә килә бит инде ул. Аналитик теге физик һәм математиканы тулымын табигый аналитик акыл менән караганыгыдыр дип беләм. Үзегез гыйльми эшкә юлыкканыгызны күргәнсегездер бит. Гыйльми эштәргә лаек тема икәнен абайлаганыгыдыр бит. Шулайдыр дип уйлайм, менә хәзер баягы менә укып карайым бит инде баягы нидән дә. Һәр кемдә бит уны бит инде үзе белеп язмаган, кешенән күреп өйрәнеп эшләгән бит. Шуңа мин хәзер үземдә шулай дип уйлайм, әгәр нишләрләр дип белмәйм. Менә Әхмәт Сөләйманов бында булды. Ана шул кызлар, үз кызы бар ине, алмашлап кидереп төшереп алды. Мин угала мәйтем төшертмәйм дигәнем. Хәзер берәү күсереп алыр да Сибайдан да килделәр төшереп алабыз. Шуны әйтем, юк төшертмәйм. Адактан мин эшләрем дип алырда минең авторский исемем юк ала, төшертмәйм дип йөрдем әле мин бер көн. Әйткәндә ул патентлык бармы һеҙҙең, юкмы? Юк. Берәмә әйтмәгән. Юк, бермәле юлламаным да, уны юллауда ла уйламаным да, уны юлларга вакытым юк. Милли киемдең кәрәклеген, зарурлыгын аңлаганны кайбер кешеләр. Хәтта шуның менән акса эшләй, шуның менән хәзер спекуляция башланды. Корылтай уның менән булышырга тиеш, менә шул киемнәрнең үрнәктәре булырга тиеш дип, шул киемдәрнең үрнәген булдырһалар бик кыйбат булыр ине дип уйлайм мин үземсә. Булган нимәһен дип. Хәзер саманан тыш бидәйләр, ир кешеләрнең киемнәре улай бидәүле булманы. Бигрәк тә ир кешеләрнең киемнәрен кайтып бидәйләр. Ир кешеләрнең кигән киемен сапан дип әйтә торганнар, елән түгел. Сапандың бәйләкле нимәләре бар, сапан хатын-кызларда ла булды. Бездә лә булды. Шулай дип әйтә торганнар. Хәзер уларныкында елән диләр, хатын-кызларныкында елән. Бүтән бергә улар ирләрнең кигән киеме сапан. Һеҙ мөгаен милли кием күргәзмәләрендә күргәнегез уларда менә Ашҡаҙар таңдарында ла булды ул. Мәскәү яғына ла нидегеләр сыға бит инде. Нинди юлдан бара менә бүгенге көндә милли кием менән шөғөлләнүселәр? Бик уйламайлар. Менә үзенә нисек уйлай, шулай эшләйдер дип мин уйлыйм. Менә бетү дип мин уйлыйм. Ана шул бетүдән барын улар беләләр. Хәзер нидән итәгенә менә уҙурлыҡта итеп эшләп ҡуялар инде. Ул баягы матурлыҡ өсөн генә эшләйләр микән дип уйлайм инде мин үземсә. Шул бетүде үсмеш менән биҙәлгән дип яҙалар бит инде. Бетү дип белмәйләр баягы күргәс. Ысынлап баягы бетү тигәнде менә ишетмәһә берәү дә менә хәзер минән ишетеп ултырагыҙ. Мин менә берәүҙән ишетмәм. Баягы әлеге һаманда үсмеш дип йөрөрдә ҡуяр инек дип уйлайым инде үземсә. Ул бетүҙең нимә икән беләбеҙ бит инде. Яҙып та бармайһығыҙ инде күҙәтеүҙәрегеҙҙә бит. Яҙғаным юҡ, бер шул ҡоролтайҙан килеп алабыҙ тигәс уларға бер дәфтәргә яҙғайным. Һәр бер костюмды тасвирләп яҙып. Әйе, шулай дип. Мин инде билдәләрен айырым күрәтеп, каталог һәм альбомда үҙегеҙгә сығарһағыҙ. Бәлкем ул һеҙгә бер юл булыр ине. Авторлыҡта ла күрәтергә, эштә күрәтергә. Шулай шул уның баягы мин булышҡаным да юҡ, ундай тәртипте лә белмәйем. Кемгә нишләргә кәрәк? Улар мине әгәр район ярдәм итһә булыр ине, менә улар бит әле ҡыбырламайлар бит әле дип уйлайым үземсә. Михаил Гариш әйтә инде ситкә ебәрмәйек дип. Хәҙер менә нидән дә киләләр, аспирант турала уҡыған Сибай пет институтының да киләләр, уҡытыусылар бында килеп, аспирантлар киләләр, Уфанан да киләләр. Шуны менә академия уҡытында гына нисә кеше булды. Шунан хәҙер Сибайдан килгән уҡытыусылар, преподавателлар былай тип әйттеләр инде. Сибайдың нимәнең пет институтының директорына бар. Заочно уҡыуға аҡса ала, ул алырға тейеш. Бездә хәҙер 7 ырыуҙың музейын эшләләр. Шуны хәҙер мин үҙебеҙҙең районды көтәм дә, булмаһа мин тик баяғы быларҙан аша китмәйем, былар алабыҙ тигәс дип. Костюмдар өҫтөнә эшләүҙе дауам итә бит. Менә баяғы Светлана Николаевнаның китабында менә эшлемәваразный тип кәне бар, менә ошоны эшләнем, шуның китабынан ҡарап. Был юрматыларға инәлер тием, урта өлөшө булғас, Стәртамаҡ районы тип яҙылған, Стәртамаҡ тирәһендә. Ҡолаҡсаһы шуны. Әйе, Әҙер алдан. Шуның китабын эшләнем. Шунан менәүҙе был
Был бар, быны баягы меңерауны кытып, менә меңерауларының менә түбәһендә нимәләре күп, тәңкәләре күп. Менә нимәһе. Менә кайлайтып, тамак бау итеп эшләнгән. Менә буларда менә шулай. Менә безнең яктыкы менә асык менә яр. Күргәннәрдә бул кашмау юк. Күргәннәрдә мен булдым, улар кашмауды белмиләр. Мен кашмау киеп барган, бул бетә булган. Мен әйтәм, электә булгандыр да, менә кайберләр белмәй бит. Элек нимә булганын белмәйләр. Шуннан элек булгандыр, бәлки тигәнем юк, бетә булмаган диләр. Һез ничек тапмына мәсәлән шунда тәңкә булырга тиеш. Тапмына шулай булырга тиеш дип. Мин уйлайым булардан, ныгытып торып уйлап алам, шуны карайым, укыйм. Шуннан уйлым баягы хүрәтләр ва хүрәтләрен карайым. Менә илегрәктә хүрәтләр сыкты бит инде. Шуннан менә музейда булганда карайым, музейның ниләрен, киемнәрен карайым. Менә Сибай музейында еш кына инеп сыгам, яңа нимәгез бар дип. Шуны менә кайда булганда ла музейларда, мин күп музейларда ла булдым. Исем кыйммәтте айыралар. Айырып алам менә кем. Хәзер менә караһын менә әгәр дә кайһы нимәнеке арудыкы эшләнгән икән, әгәр дә шулай эшләнһә, мин билдәле алам. Апай, тормышыгызда ярәһе укытучылык эше менән, балаларда үстергәнегез, шу төпкөл дигән акларда барып яшәгәнегез. Бер генә аны ситкә антылмаганыгыз. Юк. Һез барып кайтканыгыз, дөньяда нимәләр кылынып ятканын һәм кайтып үзегезгә хәгымта яһап, ошо эшегездә дәвам иткәнегез, әйме? Менә һезнең тормышыгызда ошо башкорт халык киемнәрен, эруларның самта костюмнарын, киемнәрен, милли киемдә тергезү, аның матурлыгын ничектер аңлау, тою, тормышыгызда янәшә юлыгыз булып бара. Ул мәһәбәт ничек мен нимәгә барып олгашырга тиеш? Аны бер осын күрәһегезме? Хәзер ошыга карап, өйрәнеп, менә галимнәр күп тә инде. Өйрәнердәр дип уйлайм инде шуннан. Хәзер менә элекке галимнәрнең язганын укырдар. Шуны хәзер минең эшләгән эшемне күреп, шуны аңлардар да киләсәктә шулай итеп шул ниде таратырдар дип уйлайм инде шундай ыруларның киемнәрен. Үрдәнкәнең үзләрен китердегез. Димәк, үзегез костюм турында фикерләрде укыйсыз? Укыйм. Мин укыйм. Менә Что аны әбердә? Уны укыным, ана кемдән Башкирский орнаменты дигән шуннан күзәйстә нимә дигән китап бар. Мин алып укыйм, ул библиотека менә Рәмзәнә библиотека работнигы булды. Шуга әйтеп бирәм дә, ул алып килә. Үзем бик йөрмәһәм дә китап минең өемдә тора. Шуңа кай вакытта мен әйтәм, мин тиргенә бирә алмаем. Укып бетәм, шәйтәм, шуннан тагын укыйм, шуннан уйлайм. Ул тотып алып эшләп булмай бит. Аны нисек итеп тотып алып эшләп шулай итеп алдаган һәм килеп сыга бер нимәгә нигезләргә кирәк. Әсмә апай Усманова Хәйбулла яктарының тере тарихсыһы, хикәятсеһе, йырсыһы. Уның истәлектәрендә башкорт милли киеме, сәнгате, мәдәнияте нинди һынауҙар аша үткәне күҙ алдына баҫа.